Бар тамашачыларыбызга да хәерле иртәләр теләп тапшыруны башлыйбыз. Экраннар алдына үзенең олы яшьтәге 83 яшьлек туган көнен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Рафия Шакир кызы Булатованы чакырып алам. Ихлас күңелдән җылы теләкләре белән аңа багышлап, улы Хәмбәл килене Гөлсинә, кызы Фәриха кияве Николай, кызы Рәмзия кияве Иршат, оныклары Рамил, Ренат, Ирина, Вера, Илдус, Алмаз, Эльнар, Алина, Булат, София, Мирон, Алим һәм яраткан уныкчалары котлау сәламе язганнар. Газиз кешебез 1939 елның 10 июлендә Николаевка районы Татарсайман авылында гаиләдә 3нче бала булып якты дөньяга аваз сала. Дәһшәтле сугыш елларына туры килгән балачакны авыр мизгелләр итеп искә ала. Туган авылында 7нче сыйныфны тәмамларга гына мөмкинлек булды аңа. Җиңсезганып, бик яшьли ул авыр эшкә тотына. 1960 елда сөйгән яры Газизәтиебез, кадерле бабабыз Яхья Исхак улына кияүгә чыга. Татулыкта, олы мәхәббәттә алар күркәм килеш яшәп, 3 балаларын якты дөньяга тудырып гомер сөрәләр. Бүгенге олы туган көнен ул 6 онык әбисе һәм 6 оныкчасына бик кадерле дәү әни буларак җитеште. Матур картлыгын улы Хәмбәл килене Гөлсинә янәшәсендә үткәрә. Тырыш улының гаиләсе гомердән-гомере мал-туар, күп итеп кыш-корт асрыйлар. Бакчаларында төрле җиләк-җимешләр үстерәләр. Әбиебезнең үрнәгендә үскән балалар бездә. Әбиебез һәрчак тәмле ашлары, җылы сүзләре, төпле киңәшләре белән безне тәмле ризыклар пешереп, җылы каршы алып узатты. Еллар үткән саен синең яхшылыгыңа, балалар өчен җан атып торуыңа, дөрес тәрбия бирүеңә, акыллы киңәшләреңә сыкланып бетә алмыйбыз. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларын озын булсын, кайгы-хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт, рәхмәт сиңа барысы өчен дә. 83 яшь ул әле картлык түгел, ак бәхетләр кунса да чәчләргә. Аллаһ безгә гомер бүләк иткән, иман белән кирәк яшәргә. Оныт әле сагышларны, йылмай әле күбрәк, бирелмә төшенкелеккә, бездән сиңа шул теләк. Әле тагын бик күп еллар, нык типсен синең йөрәк. Син безнең бердән-беребез, син әле безгә бик кирәк. Хөрмәтле Рафия Шакировна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Ömür birselerde biz bit üstek senin koynunda bala şakının bütün matur şağı uzadı ebkey senin yanında. Görsetti kıyın şaklarda dayanışım, yuvanışım buldun yazmış küpürlerin şıkvanında. Ömür uzgan sayın sağındırır, iske düşev avıl uğramı. Senin bilen yürgen su boyları, çilek şivan urman kırları. Şaklarda dayanışım, yuvanışım buldum yazmış küpürlerin şıkvanda.
Sina ebegeye Sin bolğanğa yaşim süyünür Bizden barı olu hürmet gure Yaşa eli eyde süyünür